Biz инде сәхнә артында гримеркаларда, беренче гримеркада гадәттәгечә безнең концертыбызның хуҗалары, димәк, бүгенге очракта Алсу һәм Азат Фазлыевлар дип уйлыйм. Әйе, Алсу басып тора. Карагыз әле, дуслар, инде аппак, саумысыз. Менә шушындай дюймовочка ул тормышта, дуслар. Карагыз әле, менә бәләкәч кенә буйсынлы Алсу Фазлыева. Ничә сантиметрлы түфли киеп чыгасың хәзер? 37 размер. Размеры әтеге каблук биектен битенде бигрәк күренәсең сәхнәдә. 10 сантиметрлы угай. Угай. Ярый, ничексең хәлләр, кәефләр Алсу? Менә бераз дулкынландыра әле, әзгенә. Ничек булар икән дип инде. Уфа тамашасын без бик яратабыз. Алар да сезне ярата. Алар да сезне ярата, шуны әйтергә кирәк. Шулай бит, дуслар. Дулкынанас, бүгенге быелгы сезонда бүген ничәнче концерт инде? Бу сезонда ничәнче концерт икәнен төгәл әйтә алмыйм. Менә ноябрь аен Башкортстанда без кичә менә Учалдан башладык. Бүген икенче концерт була инде Башкортстан буенча. Һәм инде ул сезнең теге чыктың да җырладың, һәм инде биюләр белән генә бәйләнмәгән ничектер сценарийсы да бар үзенчәлекле дип ишеттем мин. Елда-ел без сәхнәгә сценарий белән чыгабыз, инде әзерлибез махсус кызыклы тормыштан, чыпшын булган хәлләр, тормыштан кызыклы хәлләрне алып инде шуларны матур итеп төзеп, сценарийдан соң нитеп, чибетем инде төзәткәләп, әле бу ел Фирдус Тимаев белән дә эшләдек. Анларга кунакка барып, ул безнең бөтен сценарийбызны башынан карап чыгып, менә булай, монда булайрак итегез, монда булайрак итегез дип үзенең инде бик кыйммәтле киңәшләрен бирде. Дуслар, әйтергә кирәк, Алсу һәм Азат Фазлыевларның концертының режиссеры күпмедер кимәлдә Фирдус Тимаев икән дип тәйме? Шулай дип әйтсәк тә була, ие. Ә сез аның киңәшләре белән килешәсезме соң? Аның киңәшләре белән килешәбез, ризалашабыз. Ләкин кайбер әйберләрне инде ул кушкан шук кушып бетермәдек, чөнки Фирдус инде ул үзенчә бомбический дринның киңәшләре. Ул безгә турып килеп бетмәскә мөмкин, ләкин инде күпчелек әйберләрен, сүзләрен кулакка алдык. Алсу, менә сезнең тормышка килсәк, сез Азат белән ничә ел бергә инде? 12 ел, Аллага шөкер. Аллага шөкер, бүгенге көндән сез 2 ул тәрбиялисез. Әйдәгез, тамашачыларга ачыклык кертеп китик. 2 ул, һәм аларның исемнәре бүген ничәнче сыйныфта укыйлар? Аяз белән Ильяс исемле улларыбыз бар. 10 яшь, икенчесенә 6 яшь, берсе әле укымый, икенчесе 4нче сыйныфта укый. Һәм инде ул балалар сез өйләнешкәннән бирле һәрвакыт бер үзләре өйдә калалар, сез һәрвакыт гастрольдә бит индеме? Безләр генә түгел, инде шанышы кешеләр булмаса булай итеп биреп булмый. Әлбәттә, караучы апабыз бар. Һәм инде, дуслар, игътибар, монда менә безнең Азат та килеп керде, җыенып керде, душлар керде монда безнең яшьләр сараенда, бөтен мөмкинлекләр дә бар, дуслар. Душлар, җылы су. Ойнар. Тышта -10 градус, һәм инде Азат безнең шуны салкын су белән куенып керде. Ул, гомумән, син дөрес яшәү рәвешенә ничек карыйсың? Бәлки син куенасыңдыр, бәлки син мәсьәләләрдә эшлисең дә, тормышта шуның белән бүлешеп китсәң. Дөрес яшәү инде безнең ондай дөрес яшәргә дигән шул питание буенча гына инде безнең. Әгәр гастрольдә ул бер спорт, әзерлек кайвакыт сәхнәдә шул әзерлегәнне чыгарабыз. Биеп, җырлап, тамашачылар белән шундый рәхәт атмосфера тудырып, Аллага шөкер, ул яктан дөрес яшибез дип әйтәсем килә. Менә биеп, җырлап дигәннән мин үземдә, Аллага шөкер, 2 сезон сезнең концертыгызда булдым, утырдым. Шундый энергияны бәрәсең, Азат, менә каян аласың син аны? Менә, дуслар, менә энергия бирүче, менә шушы мөлаем, күркәм, шибәр, үзе назлы Алсу Фазлыева. Менә шулардан аласың, димәк, көч. Ярый. Син, Алсу, кемнән, нәрсәдән ничек аласың? Мин инде планнар төзелә дә, шуннан үзеннән илһамы да барга килә, энергиясе дә килеп чыга. Кешенең тормышында цель, русчалап әйткәндә, цель булырга тиеш. Максат. Безнең Аллага шөкер, ул максатыбыз икебезнеке дә бар. Инде ул әлбәттә үзебезнең тормышны балалар белән әйбәт дөрес юлдан бару, һәм инде киләчәк балалар турында уйлау. Аннан түгел, сәхнә безнең өчен теге бизнес ягына гына карау түгел. Ул безнең кичкенә вакыттан, менә без туганнан бирле, садиктан бирле икебезнең дә шушы сәхнәгә чыгып җырлау, ул телевизордан карап тору артистларның. Белән без хәзер уйлыйсың да шул артистлар белән кайвак чыгыш ясыйсың, әйбәт. Салават абыйлар белән Рәсим Низамовлар, Фидан Гафаровлар, әйбәт. Алар белән теге ышанасы килми. Менә шундый вакыт була, ышанасы. Ничек инде син бер кичкенә генә авылдан без балалар
телевизордан карабыз икән, видео магнитофоннан бит кассеталарын. Һәм шулар белән ничәдер елдан соң шунда сәхнәгә чыгачаксың. Бу әле дә башка ышана торган әйбер түгел. Шуңа күрә бу безнең күптән хыялыбыз булган, безнең максатыбыз. Һәм инде безнең максатыбыз шушы эстрадада үз урыныбызны табып, үз юлыбыздан атлап, озак яшисе килә эстрадада. Булдымы шундый көтелмәгән хәлләр? Белмим, анда хатын кызның бит инде аның үкчәсе кысылып калырга мөмкин. Авыл сәхнәләрендә бигрәк тә булмадымы андый хәлләр? Аяк киеме башы кысылып калып, аякларым атылып чыккан. Салып та киттем әле, аякта шунда кысылып калып, мен яланда ятлап киттем. Яр югалып калмасын, Азатның юкмы соң андый булган хәлләре кызыклы? Туфли? Ага. Киемнәре жыртылып китә, сәбәпләре чыгып шайндан, алар гына була. Менә шулай, андый гына ниләрне инде без игътибарга алмыйбыз. Иң мөһиме дуслар, сәхнәдә нәрсә генә булмасын, бу безнең талантлы көннән-көн үсеш алган парыбыз, аларның тамашачылары, Аллага шөкер, көннән-көн арта, чөнки аларның иҗатлары да көннән-көн үзгәрә, көннән-көн аларның якты, тирән мәгънәле, иштәлекле җырлары арта, һәм буларның барсын да без алдагы минутларда күрсәтәчәкбез. Бездән аерылмагыз. Сигнал дип. Менә шушы концертның энергиясын сезгә бирәсе килә, дуслар. Әгәр дә минем турында гайбәт сөйләсәләр. Дөрес булмаса, әзрәк ашу килә инде. Мен гайбәт сөйләүче кешегә игътибар итәм, бөтенләй игътибар итәм. Миңа нәрсә әйтәләр, минем турында нәрсә язалар, безнең турында, миңа барыбер. Ничә мин нервымны бетереп, һәрбер нервы күзәгәнне бетереп, шул кеше сүзен тыңларга тиеш. Әгәр чит илләргә китеп яшәү мөмкинчелеге булса, син кайсы илне сайлар идең? Җылы, диңгезле булган илне сайлар идем. Менә шунда яшисен дисәләр, мен китмәс идем безнең илдән. Ho. Gitmeyecek benim yazdı. Nişep gitti benim şunda şep tamaşaçılarını taşlap, şit ilge. Мин бу тормышта нәрсәне кичерә алмыйм. Мин бу тормышта ялганны кичерә алмыйм. Хыянәтне. Ялган, хыянәт шул бергә керәдер инде. Үземне сатуны, мине сатуны, гаиләмне сатуны. Кайбер кешеләр, була бит икизле кешеләр, юлда безнең юлдан да кешеләр чырады. Безгә карап икенче әйбер, без борылып киткәч, безнең артта икенче әйбер сөйләп җиреп, чынлыкта без ул кешегә, ул кешеләргә иң ышанычлы кешеләр. Кеше үзе тормыш юлын шулай сайлый инде. Шуңа күрә безне подвай иткәнне безгә менә шундый безнең турда әйбәт отношениедә булып, безнең арттан сөйләп җирне бөтенләй яратмыйбыз. Мин яратмыйм, шәхсән алсын кайтамыйм, үзем өчен җавап бирәм, мин яратмыйм. Бу елны, менә безнең 2009 ел бит ахырына таба якынлаша. Бу елны әле менә синең исеңдә калган иң күңелле вакыйга тормышыңда. Иң күңелле вакыйга ул минем бер туган энемнең минем племянник туды инде, малае туды. Безнең нәселебезнең дәвамчысы. Шул минем күңелемдә иң якты булып калган хатирә. Иң күңелле вакыйга инде ул безнең малайлар сөендерә. Улларыбыз сөендерә. Әйбәт билге алып кайтсалар да без бик кат сөенәбез. Чөнки без аларны күрә дә алмыйбыз. Кайвакытта әйбәт артист баласы инде менә шулай
әни мәрхүм исән чагында әйтә, ей улым, ялгыш юлга җибәрдек бугай без сине дип борчылайды, балаларыгызны да күрә алмыйсыз бит дип. Әнием әйтәм, юк инде, үзегез җибәрдегез, мин үзем сайладым шуңа күрә инде. Балалар да аңлый, шул балалар сөендереп торса, тамашачылар сөендереп торса, иҗатта ел сайын синең иҗатыңны бәйләп тамашачыларның артып торса, кимемичә бит. Бу инде бик зур сөенеч. Безнең инде 2019 ел, Аллага шөкер, безне сөендереп килә. Концерт сезонының башыннан ук тамашачыларыбыз арта. Һәм инде һәрвакыт шулай кимемәсеннәр. Синең өчен сәламәтлек нәрсә ул? Минем өчен сәламәтлек эчке яктан да, тышкы яктан да минем күңел халәтем тыныч булуы, минем борчуларым булмау, менә бу сәламәтлектер дип уйлыйм. Сәламәтлек инде ул не сәхнәдә биеп тору. Сәламәтлек булса, без җырлаячакбыз да, сәхнәдә биячәкбез. Тамашачылар да сәламәт булсалар, монда киләчәкләр. Шуңа күрә инде сәламәттән дә сәламәт акыл. Минемчә, иң зур шу бөтен җирдә әйтә бит, иң зур байлык ул сәламәтлек. Сәламәтлек булса, барсы да була. Менә мин дә аларга кушылам. Бүгенге көндә иң борчыган мәсьәлә синең өчен? Андый зур мәсьәләләрем юк. Бар да яхшы. Борчыган әйберне мин шунда ук хәл итеп куярга тырышам. Хәл итмичә мин йокламасам, мәсьәләләрне хәл итәм һәр вакытта да. Иң борчыган мәсьәлә, кабатланып әйтәм, бик сирәк балалар янында булу. Синең өчен тормыш кыйммәтләре? Әти-әнием исән-сау булу, якыннарым, гаиләм сау сәламәт булуы, яраткан эшем булуы, минем тирәдә яхшы кешеләр генә, яхшы ниятле кешеләр генә булу. Сәламәтлек әлбәттә инде, һәм менә шушы тормыш кыйммәтләрем артыгы кирәкми. Тормыш кыйммәтләре ул барыбызга да инде шул тулыландырып алганда, гаилә, яраткан эш, торыр җирең булса, шул эшеңдә сине хөрмәт итеп килүче, кайдан эшләсәк тә, директорларыңа хөрмәт итүче булса, безнең инде тамашачылар хөрмәт итеп торса, тугры якын дусларың, тугры туганнарың. Урамларда яна кичке булдылар, башыгы бия кайтып киләмен. Кетті баламын, сыйна акылым, тәрәзенә генә күзләрем. Бизне рәхәт итте безнең көйебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным жарашы, рәхмәтләрем яусын сиңа рәхмәтләр. Бизне рәхәт итте безнең көйебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Ике ул анасы буларак нәрсә әйтәсең килә? Авырмы калдырып китүләре сагындыртамы? Әлбәттә сагындыра, балаларны бик каты сагынабыз, ләкин алар аңлыйлар. Якын тирәдә безгә ияреп тә чыгалар инде. Безнең белән якында булганда гел алабыз biz аларны, бик сагынабыз. Мин белүемчә, кайсыдыр улыгыз сезнең бию белән шөгыльләнә, шулай бит? Профессионал бию белән дип әйтергә кирәк, шулай бит? Җыр моңга тартылыш әле сизелмиме берәрсендә? Кичкенәсе иҗадыйрак безнең. Ул шундый. Олысы бик матур сөйли дә, безнең аны гел шигырь конкурсларына катнаштыралар. Озын-озын шигырьләрне шундый сәнгать итеп сөйли. Аннан соң инде шул бию буенча йөртәбез инде, ләкин менә соңгы арада дуслары бераз катарта башладылар. Малайлар биемиләр, нигә сиңа бию, әйдә футбол дип. Хәзер менә өйдә әзрәк кенә футбол дигән сүзне күбрәк әйтә. Футболга бирдек инде, баланың теләгенә каршы килмибез. Әлегә икесенә дә йөреп тора. Ничек килеп чыгар инде карарбыз. Дуслар, менә сәхнә артындагы без сәяхәтне дәвам итәбез. Туган тел телеканалы телеканал тапшыруы Азат Камалсу Фазыев концертлар репортажны дәвам итә, дуслар. Менә сценарий. Монда карап торам, дуслар, әйтергә кирәк, басым ясап, Алсуның да, Азатның да чыгышлары бүген бик күп. Бүген бит инде безнең
Алсу белән Азат Фазыевның концертында алар тормышны, гаилә тормышын, өйдәге мөхитне ашыкларга, нидер халыкка файдалы матур киңәшләр, дөрес тату яшәү серләрен ачыклаячаклар. Дуслар, чынлап та бу парның үзләренә карасаң да, алардан шундый матур, яхшы, ихлас энергия бөркелә. Мен калса бу концертта утырган тамашачылар арасындагы гаиләләр тагы да үзләренең гаиләләренә мәхәббәт, татулык, бердәмлек алып китәчәкләр. Ә без инде үзебез репортажларыбыз аркылы аны сезгә җиткерергә тырышырбыз. Синең быел алган иң кыйммәтле әйберең? Быел кыйммәтле әйбер. Үземәме? Алсугамы? Әйдә үзеңә, аннан Алсуга. Үземә шымытыр. Безнең якларда бер нәрсә дә алмасаң шымытыр алдың дип әйтәләр. Шун шымытыр. Бу бер нәрсә дә юк, алмагандыкны әйтәме ди. Нәрсә белмим, хәтерләйм алай әйбер алганны үземә. Юк инде. Кыйммәтле костюмны, шалвар. Анда әйберләрне Иң кыйммәтлесе, менәм, бәлки ул синең күңелеңдә кырып куйгандыр, мондай сумма караш тотмаган, ул шундый кыйммәтле булып чыкты. Ул син ашады һәм алдың. Миңа ашады инде Алсуны әйтәм. Алсуга без күлмәк алдык. Ләкин ул әле тамашачылар күрмәде. Безне сатабыз. Миңа бик ошый ул күлмәк. Саклыйсыз? Бер бик зур бәйрәмгә саклыйбыз. Шуңа күрә Уфада булачакбыз без ул күлмәк белән. Шул күлмәк бик ошады, бик яратам. Ел җыры фестиваленә килегез, дуслар. Минем аңлавымча, ул шунда булачак, ул күлмәк. Алла бирсә шунда булачак. Хакы күпме булды саңа Азат? Ансын әйтмим. 50. Ансын әйтмим. Ансын 4-тәү. Пишет. Бер җегет күтәрә чисто сердечное признание. Юк, мин аңлыйм, конечно, абыйлар нигә күтәрмәгәнен җегетләрнең. Чөнки өйгә кайтасылары бар. Аны да уйлыйлар. Ну, нәрсә дисәк тә, егетләр, абыйлар иң беренче һәрвакыт без дәшәбез, шулай бит. Дөрес әйтәм бит инде, килешәсезме? Менә абыйлар килешә. Чөнки ашыйсы килә башлый. Менә көтәм, кайчан булса да беренче дәшәр әле. Yanlarından uzgalıysan, dik ol bila dәшәргә. Күпме туры килер икән, сине көтеп яшәргә. Сине көтеп яшәргә. Дәшәр әле килә, йөрәгемә янып килә. Yanlarında солып сусаган кебек. Синең өчен шәһәр фатирында яшәүме, әллә инде шәһәр эчендәге йортта яшәүме? Ну, шәһәр фатирының да үзенең уңайлыклары бар, шәһәр йортының да үзенең уңайлыклары бар. Күп кеше нишләп бу сорауга йорт дип җавап бирми дип әйтер. Йортны карау, аны тәртипләп тору өчен аның өчен бик күп көч кирәк һәм идә булу кирәк. Без идә бик сирәк торабыз, мөгаен безнең өйне кар каплап китер. Шулай дип, фатирда җыштыралар, тәртип бөтенесе инде коридорларны, подъезд белән карап торар. Менә бик җайлансып бу якын. Азат, biz seni yaratабыз, ихлас күңелле Уфа сине ярата. Хәлләр ничек? Хәлләр вообще әйбәт. Менә бик әйбәт. Сүзсез Уфа инде ул. Нәрсә дисәгез дә, юкка гына әйтмәдем. Монда килгәч китәсе дә килмидем. Шуңа күрә бердә китәсе килми. Тамашачылар бөтенләй икенче төрле гади, үзебез кебек шын күңелдән тыңлап утыралар, карап утыралар. Без сәхнәдә яшәгән кебек, алар да шу залда яшәп карап утыралар. Димәк, сез бүген бер дулкында. Мин бу дулкынны тоттым. Аллага шөкер, башыннан ук. Чөнки тамашачы әйтеп киткәнемчә, нәкъ безнең кебек, шуңа күрә без бер дулкында, Алла бирсә инде бүген кич буе бәйрәм ахырына хәтле, концерт ахырына хәтле шулай бер дулкында булып,
энергия җыеп, киләсе елны без дә, тамашачылар да көтеп яшәрлек булсын дигән теләктә калам. Амин. Без шуны телибез. Хәзер инде без Азат китте тамашачылар янына. Нәрсә уйлыйлар икән алар? Без сезгә җиткерәчәкбез хәзер Сертификат тапшыруның тамашачылары. Дуслар, Азат һәм Алсу Фазлыевлар концертына репортажны без дәвам итәбез. Менә ниһаять без тамашачылар янына чыктык һәм аларның фан клубын очраттык, дуслар. Әйдәгез сезнең белән якынрак танышып китик. Исәмсез, минем исемем Рөстәм, Тәтеш районыннан. Минем исемем Ралина, мин Ярмәкәй районыннан. Мин Марсель, Уфадан. Менә шундый төрле районнан җыелган фан клубы. Бу әле әлбәттә сез өчегез җитәкчеләрдер инде бу клубның. Администраторлары, дуслар, яшаклы кертергә кирәк. Һәм инде алар инде әлбәттә Азат һәм Алсу Фазлыевларның иҗатларын күптәннән күзәтеп киләләр һәм инде аларның һәрбер җырын яттан беләләр. Хәзер алар сезгә үзләренең иң яраткан җырларны башкарып китәчәкләр, әлбәттә. Безнең яшь дуэтыбызның репертуарыннан киттек. Нинди җырны башлыйбыз, дуслар? Синең өчен, әлбәттә. Киттек бергәләп. Синең өчен минем сөюләрем. Синең өчен янып йөрүләрем. Sing it now, минем сөенечем. Яшик бары, синең өчен. Синең өчен. Булды? Все, куплет. Браво. Афәрин дирә кирәк. Сез җырчылармы әллә? Җырчылар? Сез ниндидер шундый җыр буенча укыйсызмы? Башкорт педагогика университетында, музыкаль отделениедә. Ярый, мондый сорау бирәсе килә фан-клубка. Менә нәрсәсе белән җәлеп итте аларның иҗаты сезне? Аларның иҗатын без инде күптәннән күзәтеп бардык. Шәхсән инде мин үзем аларның Instagram аккаунтында күреп калдым, җырларын тыңлый башладым. Һәм инде 2 ел элек шәхсән мин үзем алар белән танышып, менә шушы дусларым белән, Марсель, Ралина белән танышып, шундый үзебезнең бер эшебезне алып барырга дип мөрәҗәгать иттек Алсу Фазлыевларга. Алар инде димәк ризалаштылар, безгә ярдәм итәләр һәрвакыт. Һәм менә 4 ел дәврендә без инде менә шу дус тату команда белән эшләп киләбез. Алсу, Азат, без сезне яратабыз. Миңа алар бик ошый. Мин аларны шул хәтле яратып килдем. Без былтыр кызым белән Турциядә булдык. Без аларның концертларын карап, YouTube'тан без шуларга гашыйк булып яттык. Biz әйтәбез, исән сау терелеп кайтсак, обязательно аларның концертына барачакбыз дип. Аларга исәнлек, саулык тагында, балаларын исән сау тигез карап үстерсеннәр. 2 малае бар икән аның. Шул аларга шул Аларның иҗади эшләрендә уңышлар телим. Алдагы көндә Ходай Тәгалә аларга исәнлек биреп, исән сау менә шулай безне куандырып яшәсеннәр. Вы знаете, я в восторге от них. Они такие озорные, такие зажигающие ребята. Знаете, в них прям чувствуется любовь к музыке и любовь своей работы. Я очень рада, что посетила сегодняшний концерт, и для меня они остались, поскольку я ранее не ходила на данный концерт, как сказать, как эталон. Они как эталон подражания, поскольку на сцене они выглядят очень счастливой, красивой парой, и хорошие певцы, хорошие. Мне они очень понравились. Дуслар, без тамашачылардан сораулар алуны, аларның фикерләрен белүне дәвам итәбез. Һәм шулай файда без бик матур күркәм гаиләне очратты. Хәзер алар үзләре сезгә аңлатып китәчәкләр. Хәйрле кичләр сезгә. Сәнмесез, без үзебездә Азат, Алсу һәм Айсылу. Без аларны яратабыз, без дә аларга ошарга тырышабыз. Нәрсәләр эшлисез аларга ошарга тырышыр өчен? Күңелле ял итәбез, бергә йөрибез. Ашасак та, эчсәк тә, ял итсәк тә бергә. Шулыкларда ахырсы бергәрәк туры килә бу ай, кыланышларда. Азат кебек энергичный, bütün күңелемне биреп, bütün хисләрем белән яшим. Бик матур концерт, шул тиклемдә охшый, чын күңелдән карап утырабыз. Иҗади уңышлар телибез гаилә парына. Киләчәктә шундый матур концертлары белән безне куандырып килсеннәр һәр вакытта да. Безнең кебек төпкөл районнарга да барып җитсәләр, тагын да әйбәтрәк булыр иде.
Дуслар, без репортажны дәвам итәбез. Әле алып баручы сәхнәдә үзенең чыгышын башкарган вакытта без инде әлбәттә Азат белән дә сөйләшеп алырга булдык. Азат, кара камерага без синнән хәзер сораулар алабыз. Азат әйтә, мине ди бик күп төшермәгез ди, алсуны күбрәк төшерегез. Ул бит матур ди. Карагыз әле. Үзе әйтерсең матур түгел әйме? Балкып тора матур кеше. Сез бит син менә алсуны матур дисең дә, ну бит сез шашканнан шуалгач синдә матур. Чынлап та менә бер-берегезгә карап, үзегездә охшашлыклар табасызмы? Белмим инде аны, без кайгына барсак та, кай вакытта элегрәк, ераграк җирләрдә инде ботыйлар абыең мәллә дип алсыга әйтәләр. Аптырыйк диген, неужели без шашкан дип. Күп кеше шулай ди инде. Мен белмим, алсуны шаталар минем әнигә. Безнең авылдашлар күп йөрдиләр. Характер буенча да, йөзләр буенча да. Шуңа күрә инде мине шатар әнигә. Без шуңа күрә шаштылардыр инде. Азат, менә кайсы сыйфаты алсуның сине җәлеп итте? Ничек уйлыйсың? Ни өчен синнән тормыш иптәш итеп сайладым да? Син бит инде аның бер сыйфатына аеруча игътибар иткәнсеңдер. Иң беренче инде мин аңа артына йөрмәш башладым матурлыгы өчен. Матурлыгы өчен һәм дә соңыннан аңладым. Бу миңа тормыш иптәшем булырга тиеш. Бу шын әни булачак. Бу шын гаиләне алып бара торган хатын-кыз булачак, чөнки гаиләнең бөтен бәхете 80% хатын-кыздан тора. Ныклыгы да шуннан тора. Һәм инде мин бер дә ялгышмаганмын. 1000% мин алсуга ышанам. Безнең балаларым минем үсләре бөтен, чиста киенәчәкләр. Тәрбия ягыннан да, инде пешерү ягыннан да тәмле ризыкларны пешереп тора. Һәм мин Алла бирсә, шундый теләктә кылам, Ходаем күпсенмәсен. Безнең гаиләбез шундый ныклы кухня хуҗасы, үй хуҗасы, әйбәт, алсуыбыз яшәсен. Без инде анын киендермәсбез, шатландырып торабыз малайлар белән. Чөнки без 3 малай, безнең ишебезне дә иде ошатырга кирәк, карарга кирәк. Ишебезнең 3 төрле характер. Шуңа күрә инде хатын гаиләнең бәхете, хатын-кыз акыллы булырга тиеш. Бик киләчәктә Аллаһы бирсә әле, кызап кайтырга планнар бардыр, әйме Азат? Ну, минем хыялым инде. Кыз сөясе килә, минем хыялым. Ләкин минем малайлар да үзенчәлекле, икенче төрле. Ләкин инде күп кеше кызыктыра. Кыз кеше әти өчен бигрәкләрдә шундай икенче төрле якын була диләр. Шуңа күрә минем хыялым кыз алып кайту. Ул кызны менә матур киендереп, туйларында менә шулай утырасы килә. Хыял инде ул, минем хыял, бик иң зур хыялларым берсе. Дуслар, концерт дәвам итә, безнең репортаж да әлбәттә дәвам итә. Бу Алсуның гримеркасына кергәник, шушы матур шундый кызыл төстәге күлмәгән костюмын кигәндә, рәхәтләнеп ял итеп утыра дисәм, юк, әллә инде рәсем карап утыра икән. Бу нинди рәсем бу, Алсу? Роза, менә безнең концертларга бик күп балалар йөри, бик күп йөриләр. Уенчыклар бүләк итәләр, менә шушындый рәсемнәр бүләк итәләр. Бу рәсемнәрдә никадәр йөрәк. Алар бөтенесе дә шундый төрле төстә. Бу бала үзенең күңелендәгесен безгә чагылдырып бүләк иткән. Шуңа күрә менә сокланып карап торам. Аллага шөкер, балалар йөри безнең концертларыбызга. Алар безнең төп тамашачыларыбыз. Сез мондый бүләкләрне саклыйсызмы, Алсу? Өйгезгә алып кайтып берәр аерым почмакта саклыйсызмы? Ничек? Әлбәттә саклыйм. Безнең шундый ни бар инде, шкаф бар пияладан. Һәм бөтен шигырьләрне, бөтен әйберләрне шунда саклап җыеп барам. Кадерле бүләк. Bir kere men осы бар, конечно, ауылға қайттық. Итална бейне тибірінен танымалы. Анда қиыншылық қызып жатырларым үйде қап-қара болғанбыз. Міне дұрысты да шолай матурына бүгінгі күнде де яшап жатырмыз үйініші бірге. Көйле темасы болған екен ең мүхімі әрбірімізді сүймейдірларды матур бәхет кешті. Рахмет, Уфа! Sarı kular güken, gibi yersin güken, eyken bilsin cevabını bir dege. Şansı gele,
Dostlar, mында Алсу Азат Фазыевлар төркемінің биючілері репетиция ясыйлар. Bizler bende söylüşü olası kele. Sağmısınız? Hayırlı kişiler. Hayırlı kiş. Sağmısınız? Sağmısınız? Siz bir grek unikal kişi. Siz biyisiz de tavuş şortundan, tavuş rejisörü de bulup oturasınız. Şolay bit? İyi, elbette şolay. Kaçandan beri yaşaysınız bu türkümde? Min Alsu bilen Azat bilen birinci yıl. Yüzünüzden kurduk dura. Oşaysınız gamında işlev? İyi. Benim isimim Almaz. Kim bilen aralaşığı şiңirerek? Alsu bilen mi? Azat bilen mi? Azat bilen. Azat bilen şiңirerek. Ol nişiktir mine? Bizden kibik humorista, külede, gel bizden bilen, grubu bilen gel aralaşa. Alsu xатын kız bularak, eni bularak baribir занятость деген әйбер күбрәк Алсуда. Шуңа күрә. Азат белән җиңелрәк. Минем өчен икесе белән дә аралашырга җиңелрәк. Нинди теләкләр җиткерәсегез килә аларга? Гел шундый булып калсыннар. Ачык йөзле. Гел шулай сөйләшүчән, безне яратып, аларны да халык яратсын, концертларына йөрсен, алар бөтенесен дә халык өчен, тамашачылары өчен эшлиләр. Бигрәк әйбәт җылы группа, барсы да яхшы, барсы да дус. Безгә монда рәхәт, бергә яшибез. Всем сәлам. Kullar iste, varımızda, ufa, iyi, kırgılar, büyükçülük giydi. Мин Алсу күзәтәм, син елдан ел үзеңне иркенрәк тотасың сәхнәдә. Син моң белән яшәсең үзең? Әйе. Аптырап калмыйсың, бер апа, дуслар, хәтта Алсу артыннан сәхнә артына безнең янга кирип җитте, чәчәкләрен, бүләкләрен бирәм дип, тагын нәрсәләр сөйли башлады. Ул вакытта да Алсу югалып калмады, нәрсәдер шунда ялгап китте, шулай бит. Шундый хәлләрдә ничек менә югалып калмаска икән ул? Ну, тәҗрибә белән килә инде ул. Балай өйрәнәбез инде. Сценарийгыз бик кызыклы сүзләр белән бара, әйме? Алсу, тун алып бирә охшасың Азатка. Әле бер тун да алып бирмәдеме ни? Ну, бердә алып бирде, тузды дидем бит. Аха. Тузды. Гомумән бүләкләр бирергә яратамы Азат? Ярата. Ну, гел түгел, сирәк, ну бирә. Ни өчен сирәк икән? Әйдә без аңа менә камера аркылы, телевидение аркылы әйтергә җиткерик әле. Азат, миңа бүләкләрне күбрәк ясасаң, тагын да шәбрәк булыр ие. Теге кыйык-мыйык җирләрдә генә түгел, мондай да чакталарга кирәк. Менә бит дуслар, димәк, нәтиҗә кыйык-мыйык чакларда гына теге үзенең ниндидер кылган гамәлләрен аклар өчен генә Азат бүләкләр ясаган инде Алсуга моңа тиклем. Менә Алсу иң кыйммәтле бүләге сезнең тормыш иткән дәврдә Азаттан. Нәрсә бүләкте ул миңа? Сәгать бүләк итте. Менә ул сәгать күрсәтәме? Әйдәгез. Сертип кенә тапшыру бик андый. Менә бу сәгатьне бүләк иткән иде. Моментларын тикшерергә ярата. Бу сәгать бердә ватылганы юк әле, ничә ел киям инде, кыйммәтледер дип уйлыйм инде. Ничә ел дигәч, ничә ел элек бүләк итте инде ул? Бик күп, бер 5 ел элек бүләк итте. Менә 5 ел элек бүләк иткән Азат Фазыевның Алсуга бүләген дә күрсәтеп китәбез дуслар. Сер түгел бит инде ул хәзер, әйме? Син бит әле бу иҗат эшеннән башка бик тә актив икенче бер эшкә бирелеп маташасың, син аны үзең тамашачыларга әзерлек эшләп китәсең киләме? Әйе, мин хәзерге вакытта экопродуктларны позицияле өстендә эшлим дип әйтим соң инде. Экопродукциялар белән үзебез дә кулланабыз, башкаларга шуны тәкъдим итәбез. Алай гына да түгел, син бит әле анда лидерлар дәрәҗәсенә менеп, үзеңә Mercedes машинасы да
яуладың дип әйтер дөрес булырмы инде дуслар, нидә булса Алсуга Mercedes машинасы бүләк иттеләр. Хәтта ки икене мәле? Юк, минем командага икене, миңа берде. Син ул Mercedes нишәттең инде Алсу? Йөрибез. Dostlar, sizin qoşuğuza Azat һәм Алсу Фазыевлар тамашасына алып барышысы Илназ Миннеханов. Хәерле кичләр сезгә. Исәнмесез, сезгә дә хәерле кичләр. Сез әле Миннехановның туганымы? Туганы түгел. Атна фамилиясе. Ярый, быел беренче тапкыр сез аларда яшисезме? Юк, икенче ел инде Алсу Фазыевларда. Узган елда сездә булган идек, икенче ел эшләбез бергәләп. Миңа калса Илназ Азат Фазыев та үзе усарып биткән, үзе алып бара, үзе кызыкларын сөйли. Син менә ничек аны хис итәсең? Нәрсә әйтерең бу урында? Юк, дөресен генә әйткәндә мин үзем юмор хисле кеше, һәр вакытта шаярып ул теге сәхнәгә чыгып сөйләсәк тә, без һәр вакытта да гастрольдә уенып, шаярышып, уенның көлкесен бергә. Но Азат ул яктан сәхнәдә ул бер төрле серьезный булса дагын, ә менә тормышта үзе бик күңелле кеше. Менә без аның белән икебезнең шаярулар бергә туры килә һәм бер-беребезне аңлыйбыз. Димәк, син канәгать бу төркемдә эшләвең белән? Әлбәттә канәгать. Миңа бик ошый әлеге төркем. Мин күп кенә төркемнәрдә эшләдем, күп кенә артистлар белән эшләдем. Ә менә иң күңеллесе минем күңелемә ята торган әлеге төркем Алсу Фазыевлар төркеме. Тыңлап торам да, Азат әйме, син бик шундый матур хыялларга оештырган кеше икәнсең. Син шу хыялланырга яратасың бала чактан, әйе? Мен бит иҗат кешесе. Иҗат кешесе ул әзрәк без бит инде икенче төрлерәк. Ошып йөрергә ярата. Шуңа күрә мен әзрәк шатран кеше. Әйтеп киткәнчә алдарга әйттем, кичкенә вакыттан минем генә хыялым түгел, минем әтиянем дә хыялы. Алар мен шу юлга җибәргәннәр. Һәм мен моның өчен җаваплы алар каршында да. Һәм инде шушы күпмедер эшли башлаганбыз икән, тырышканбыз икән. Без моны ярты юлда ташлап калдыра төштек. Һәм инде узак юлларга шушы иҗат барсын, хыялым иҗат. Теге тиз башланып, тиз бетмәсен, әкрен менеп, әкрен генә барсын. Дуслар, менә бер кулында чәчәкләр гөлләмәсе, икенчесенә тостымалы. Бүген ничә литр тирләр койдың икән Уфа тамашачысы өчен, Азат? Белмим, Аллаһка шөкер, чын күңелдән, шулай әйтәләр, чын күңелдән рәхәт тамашачы белән элемтә буласы икән, тамашачыга рәхәт икән, сиңа рәхәт икән, кеше тирләргә тиеш диде. Миңа шуны бер әйттеләр, шуңа күрә инде без чын күңелдән, барлык коллектив уза чын күңелдән эшләде. Тырыштык Уфа тамашачысын күңелен яуларга, тагын да якынайырга. Кайтып киткәндә, менә таралышканда туганлаштык бугай дигәнем, бөтен зал кул чапты, чынлап та без туганлаштык Уфа белән. Мәңгелек булсын. Амин, шулай булсын. Алсу, син ниләр кичерәсең? Шундый супер тамашадансың. Тамашачылар искитмәле, нык яхшы, бик җылы кабул иттеләр. Бездә әле аңлашылмый нәрсә икән. Ул иртәгә төнлә башка бар җитер инде мәгәйне. Ул бит инде Уфа бит әйбәт. Ул Уфа икенче төрле әйбер. Казан, Чаллы бу башкала. Башкортстанның башкасы. Бу без монда киләбез дип гомеребездә дә хыялланган кеше түгел бу. Безнең өчен авылда яшәгән балалар булгач, Казанда безгә без дөньяда безнең авыл гына бар дип уйлыйдык. Анда Казанда бар. Менә без хәзер Уфаны кая икән дә белмидек. Менә инде ничәнче ел китте? 3нче сезон Әнвәр авыйның чакыруыннан башлаган идек, аяклары җиңел булды. Менә 3нче сезон безнең концертыбыз Уфада. Рәхмәт бик зур шулай әйтәсез килә тамаша продюсер үзәгенә, безнең белән бергә булганнар өчен, Эльвирга, Риздапага, һәм инде Туган тел каналы бик зур рәхмәт. Безнең даими партнерыбыз дип әйтәсем килә. Алла бирсә, Туган тел телеканалы концертларында чыгыш ясаячакбыз. Шуңа Украина Алла бирсә, рәхмәт барсына.
Үзегезгә Ходай Тәгалә кенә рәхмәтләре яусын дип тамамлыйм бу чыгарылышымны, дуслар. Чынлап та шул тиклем гаҗәеп бар, ихлас бар, талантлы бар. Азат һәм Алсу һәм Азат Фазлыевлар, дуслар. Менә аларның гаиләсендә кебек һәрбер гаиләдә дә саф мәхәббәт булсын, ихлас мөнәсәбәтләр булсын. Һәм инде алар кебек һәрбер җырчы тере тавышка, бөтен күзәнәге белән шын йөрәгеннән, күңел түрләреннән җырларын тамашачыга җиткерә белсен. Шундый теләктә калам һәм киләсе очрашларга тиклем без аларның гаиләсе белән сезгә саулык, сәламәтлек телибез. Пока-пока. Рәхмәт бик зур, сау булыгыз, исән сау булыгыз. Sing, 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 sing,